Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Менің біраз тауыш бүгін зағифірек, шуңа көре құлақларыңызны тырпайтып бірақтаңларсыз. Сулағанда кірінірек суларсыз. Сәждәге келдік. Демәк, рукух қылғаннан соң, біз сіздің біле Самиғаллаху лиман хамидах деп тұрдық. Һәм міне бұл тұру, айырым бір дәрісте сіздің біле бұл орынға иқтибар берген едік. Міне бұл қиям, қысқа қиям, ол өзі бір рүкін болып тұра. Дедік, шылай ма? Яғни сәжді алдынан тағын бір ескертшірім, чөнки бик көп кішілер Самиғаллаху лиман хамидах дегенде тұрып бітмелер шығып кетелер. Намазлары бұзыларға мүмкін. Чөнки қая қиям? Самиғаллаху лиман хамидах дегеш, тұр, бас. Сенің басып тұруың тиішлі. Тиішлі. Әгер да ол тиіш болмаса, рукуғдан тұры чүпті кетіп бұлыр. Шуңа көре тұрға керек, басарға керек, һәм шушы намазының үлішін үтәргә керек. Хатта кімдір зикірін әйтмәсә дә, зикір әйту сүннәт. Мәсәлән, мені басты, Раббана ләкәл хам деп әйту біздің васхапты сүннәт. Әмма басып тұру тиешлі. Шуңа күрә кіші турайып басарға тиеш. Һәм шушы үлішіні басып тұрып, анна сыңына чүп кетер. Шылай бит. Сәждә намазының ол енді йөрәге деп әйтсәк тә була, жаны деп әйтсәк тә була. Шулай бит, чөнки менә бу намазда сәждәгә кадәр кешенең кылган хәрәкәтләре, булар бөтенесе дә шушы сәждәнең мөкаддимәсе кебек инде. Мөкаддимәсе кебек. Ягъни без сезнең белән намазга киреп, қиям тұрып, рукуғларға түшіп, рукуғдан тұрып, біз сіздің білән әзірлендік нәрсәгә? Біз әзірлендік сәждәгә. Һәм менә шушы вақытның әлбәттә кіші әһәмиятен йөрәге тәне белән аңларға тиеш. Һәм шуннан да моны үткәреп сизмидә җибәрү дөрес булмый, бу җинаят була. Җинаят була һәм Аллаһ субханаху ва хак тәгалә менә шушы намазның йөрәге жаны булган сәждә вакытында адам баласының тәненең бөтен әгъзаларын җыя. Шулай бит, иң күп әгъзалар адам баласының тәнендә булган шушы сәждәдә катнаша. Чөнки хадистә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сәждәне ничә әгъзага кылырга кушты? 7 әгъзага кылырга кушты. Шулай бит, 7 әгъза. Басып торганда да ул хәтлек әгъза катнашмый, рукух кылганда да, ат-тахият, ташаххудта да катнашмый, сәждәдә катнаша. Менә мәҗбүри рәвештә 7 әгъзаның, ягъни сәждәң дөрес булсын дисәң, син 7 әгъзаңа төшәргә тиеш. Шулай бит. 2 аягың кала, бармаклар кыйблага караган, шулай бит. 2 тез. Мәсәлән, кыямда тезләр юк, шулаймы? Ләкин монда 2 тез, 2 кулың уч төпләре белән бармакларын кыйблага караган, һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям маңгаең дип борында шуңа керә диде инде. Менә шулай итеп 7 әгъзага кеше сәждәгә төшә. Һәм менә бу намазның бер йөрәге булып тора. Һәм иң зур рөкене булып тора. Рөкен, намазның рөкеннәре бар, шулай бит. Рукун калса, намаз бетә. Все, намаз бузыла. Ул хәтта ваҗиб гамәл кала икән, ваҗиб гамәл. Аны безнең мәзһәбтә соңыннан нишләргә була? Сәҗдә-и сахвы белән кайтарырга була. Әмма рукун калса, сәҗдә-и сахвы гына монда ярдәм итми. Шуңа күрә кеше менә шушы сәҗдәсен белергә тиеш, бу иң зур рөкен, һәм ул рәкъгатның нәрсәсе? Рәкъгатның ахыры. Шулай бит инде.
Ягъни син икенче сәҗдә белән бу ракагатыңны битерәсең, тамамлыйсың. Аннан соң баскач син инде алдагы ракагатка күчәсең. Шулаймы? Бу ракагатның ахыры булып тора. Һәм әйткәнебезчә, ракагат эчендә аңа кадәр булган хәрәкәтләр, алар шушы хәрәкәтнең муқаддимәсе, предисловиесе, ягъни әзерлеге булып тора. Һәм инде әлбәттә, менә шушы вакытта адәм баласы Аллаһы Тәгаләгә иң якын халәткә керә. Моннан да якын булган Аллаһыга халәт юк. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Aqrabu ma yakunu al-abdu li rabbih fa huwa sajid. Бәндәнең Раббысына иң якын булган вакыты ул сәҗдә вакыты диде. Ул сәҗдә вакыты диде. Шуңа күрә, менә бу вакытны кеше Аллаһ Тәгаләгә иң якын вакытны ул тоярга тиеш. Аллаһ Тәгаләгә якын булуны ул сизергә тиеш, ул тоярга тиеш. Ничек ул аны тойсын, әгәр дә ул аңламаса нәрсә эшләгәнен, шулай бит? Ничек ул аны тойсын, әгәр дә ул хәтта аңламаса да? Шуңа күрә бу әйбергә бик зур игътибар бирергә кирәк. Бик зур игътибар бирергә кирәк. Һәм менә шушы вакытта без сезнең белән кыям, Аллаһ белән исәнләштек, сөйләштек, аның сүзләрен тыңладык, рукух биекләдек һәм сәҗдә ул. Аның инде иң зур максаты сәҗдәдә без Аллаһтан сорыйбыз. Без шушы сорау халәтенә килдек. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям фәаксиру фиһа дуа, һәм сәҗдәдә дуаларыгызны арттырыгыз диде. Сәҗдәдә дуаларыгызны арттырыгыз диде. Һәм менә бу безнең иң шушы дуа кабул була торган һәм Аллаһыдан сорый торган вакыт булып тора. Димәк, сәҗдә, шулай бит? Сәҗдәдә аның инде үзенең әдәпләре бар дидек без сезнең белән. Моңа кадәр дә аны сөйләшкән идек, хәтта аның белән кайбер сораулар да килеп туды. Хәзер мин аны ачыклап китәм. Хәдисләрдә килгәнчә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның гомум сүзләрендә килә, сәҗдә вакытында Пәйгамбәрбез өйрәтте инде безне һәр әгъзаны аерым мустақил рәвештә сәҗдә кылдыртырга. Ягъни гомум хәдисләрдә килә, ничек итеп син сәҗдә кылганда, әйтик синең бу гомум рәвештә хатын кызларга хәзер ансын аерым әйтәм. Сәҗдә кылганда эшең, карының, кырсагың, бутларыңа тимәсен дип килә. Шулай бит? Әйтик бутның менә бу арткы ягы аякка тимәсен дип килә. Аякка тимәсен дип килә, ягъни нәрсә? Аерылсын дип килә. Мәсәлән, кулларыңның менә бу терсәкнең ички ягы була инде. Ул яныңа тимәсен дип килә. Яныңа тимәсен дип килә, ягъни әзгенә аерылып торга, һәм терсәгең тимәсен җиргә дип килә. Җиргә дип килә. Хәтта аның турында без теге хайваннар белән хайваннарга шама дигәндә әйттек. Шулай бит инде. Менә бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның гомум сөннәте. Ләкин менә монда фикъ галимнәре аңлаталар безгә, нәрсә дип, хәдисләрдә ачыктан-ачык килсә дә, ләкин хатын-кыз мәсьәләсенә килгәндә монда кайбер аермалыклар бар дип әйтәләр. Шуңа күрә фикъ галимнәре бу мәсьәләдә анда күп каршылыкларга кирделәр, ягъни ихтилаф, һәрберсенең әлбәттә дәлиле бар инде, һавадан алып берсе дә әйтмәй. Бар кайбер галимнәр әйттеләр, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның безгә әйткән шушы хәдисләре, алар гомум рәвештә килә, шуңа күрә ир белән хатын-кызның намазында аерма юк диделәр. Һәм аларның дәлилләре инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям саллу кама раайтумуни уsalli, мин ничек намаз укыгасам, сез дә шулай укыгыз дип әйтте. Димәк, аерма юк, хатын-кызга да, ир-атка да намаз бер дип әйттеләр. Ләкин кайбер галимнәр әйтте, гомум рәвештә намазның аермасы юк диде. Әмма ләкин хатын-кызны Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның хәдисе килә, аны җыелырга кушты. Җыелырга кушты ни өчен? Чөнки намаз укыганда, мәсәлән, ирләр килеп кергә мөмкин, күргә мөмкин, аны җыйды, хәтта аның инде тәнен яшерер өчен, күрсәтмәс өчен.
Хәтта күлмәк кисә дә намаз рәвешләрендә ул инде аның тәне, аның фигурасы дип әйтик, яшерелергә тиеш. Һәм бу бигрәк тә кагыла инде, галимнәр әйтәләр, рукух белән сәҗдәдә. Рукух белән сәҗдәдә. Шуңа күрә бар галимнәр шулай әйттеләр. Ягъни гомумән аерылмый диделәр, әмма аерыла шушы өлештә. Инде безнең Абу Ханифа мәзһәбендә беләбез, Ханафи галимнәре нәрсә диләр? Намазда хатын-кыз белән иратның намазы арасында аерма бар диделәр. Беләбез инде кул кую мәсьәләсендә, шулай бит инде. Һәм менә бигрәк тә шушы рукух, сәҗдәләрдә, кул күтәрү мәсьәләсендә дә бит инде сәҗдәләрдә зикрләр шулук, шулай бит инде. Мәсәлән, ирләргә бер зикр, хатыннарга икенче зикр юк, алар бөтенесе бер. Ләкин сәҗдәдә, рукухда ничек дип әйттеләр? Җыелырга дип әйттеләр. Шуңа күрә монда инде кайбер сахабаларның, кайбер безнең инде әйтик сәләфләрнең намаз рәвешләренә карадылар, чөнки мәсәлән, хәтта имам ялгышса, арттагылар нәрсә дип әйтә? Субханалла дип әйтә. Ирләр. Ләкин хатын-кызлар субханалла дип әйтми, алар ишара гына бирә инде. Шулай бит, менә хәтта аерды дип килә инде, мәсәлән. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең килә җыелу турында килә. Шуңа күрә инде безнең мәзһәбтә хатын-кыз сәҗдә кылганда да, рукух кылганда да ул җыела. Әгәр дә ират рукух кылганда, әйтик, аның инде куллары тигез булса, тезләрен тотып, шулай бит инде, һәм аркасы тип-тигез булырга тиеш бит инде иратның, шулай бит? Тип-тигез булырга тиеш иратның, бөкре түгел, тигез, һәм бу сәҗдәнең камиллегенә кайта, инде хатын-кыз ул җыела, шулай бит? Ул турайып бетми димәк. Ул җыела. Һәм сәҗдәдә дә инде Ханафи галимнәр әйтә, гомум сөннәт килсә дә иратлар корсагын тидерми ботына, бот тими аякка, шулай бит, куллар аерыла яннарыннан, һәм терсәк күтәрелә дип әйтсәләр дә, хатын-кызга җыелу хәерле, шуңа күрә аның әйтик ботлары тия корсагына дип әйтәләр, ботның арт ягы тия икра дип әйтәбез, шулай бит, аякларга тия. Һәм инде куллар да чыкмый, янына җыела дип әйтелә шулай инде фикъ китапларында. Шуңа күрә менә моны инде бу хатын-кызның әйтик инде гаурәт булу сәбәпле, аның инде әйтик тәнен аерылып тормасы өчен шулай куелган. Ләкин бу да һавадан алып әйтелгән сүз түгел инде, шулай бит, һавадан алып әйтелгән сүз түгел. Гомумән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бар шушы яшеренергә тиеш, күбрәк капланырга тиеш дигән сүзе бар. Булай гомум сөннәт килә, бигрәк инде монда сүзле бара ирләргә, анда инде бернинди ни юк. Менә шушы сәҗдәнең рәвеше, сәҗдә рәвеше. Әйткәнебезчә, һәр әгъза ул аерым катнашсын өчен. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сәҗдәгә төшкәч, Сахих Муслимда килә, Субхана Раббиял А'ла дип әйтә торган булган, Субхана Раббиял Азим дип әйтте инде рукугда, бийек Аллаһ белән, шулай бит. Һәм инде Субхана Раббиял А'ла, пактыр минем бийек Раббым дип ул сәҗдәдә әйтә торган булган. Шулай бит инде сәҗдәдә әйтә торган булган, һәм инде бу безнең иң еш әйтелә торган, һәм әлбәттә бик зур мәгънәгә ия булган, кыска булса да сүз, Аллаһ Тәгаләне без бийек Раббыбызны бар кимчелектән дә пак дип без аны игълан итәбез. Шулай бит инде. Һәм башыбызны менә шушы туфракка куеп, туфрак бит инде таптап йөргән, чөнки Аллаһ Тәгалә безне туфрактан яралты. Безнең асылыбыз туфрак, шулай бит, без туфрактан килдек дип әйтергә дә була инде. Һәм без туфракны таптап йөрибез, шуннан безгә Аллаһ Тәгалә ризыгыбызны чыгара. Шулай бит инде. Һәм менә шушы туфракка безнең Аллаһ Тәгалә башыбызны ордыра, һәм туфракка кайтачакбыз бөтенебез дә. Шулай бит инде. Туфрак эченә керәчәкбез, һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Туфрактан мин сезне яңадан торгызачакмын диде. Һәм Аллаһның хикмәте, менә бу туфрак, тузан буламы, балчык буламы, ул чиста санала. Шулай бит?
ягъни чиста санала. Әлбәттә инде киемгә буялса, ул инде киемнең матурлыгы булмаса да тузан, ләкин аны инде юып торсак та, ләкин ул нәҗис түгел һәм башка өммәтләрдән айырмалы буларак Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, шушы башка өммәтләрдән берничә айырманың берсе, Аллаһ Тәгалә бөтен җир йөзен безгә сәҗдә өчен яраклы кылды. Хадистә килә, Аллаһ Тәгалә безгә бөтен җир йөзен сәҗдә өчен яраклы кылды. Ягъни без намаз вакыты кая керсә, шулай бит? Сәфәрдә булабызмы без, каядыр юлда булабызмы без, каядыр басуда булабызмы, урманда булабызмы, каядыр без сезнең белән тауда булабызмы, кымда булабызмы, балчык буламы ул, асфальт буламы ул, кар буламы ул, боз буламы ул, айырма юк, таш буламы, безгә монда сәҗдә кылырга ярый. Шулай бит? Безгә монда сәҗдә кылырга ярый һәм әлхәмдүлилләh бу безгә җиңеллек булды, чөнки безгә кадәр яшәгән өммәтләр алар намазларын махсус намаз урынында гына укый ала иделәр. Менә күз алдына китерегез. Әгәр дә син 5 вакыт намазыңны укыр өчен каядыр барырга туры килсә. Шулай бит инде. Каядыр барырга туры килсә, менә ярамый. Мәсәлән, син эшеңдә утырасың, һәм намаз вакыты керде. Син нишәргә тиеш? Эшеңне ташлап, син шунда барырга тиеш. Әле син анда барып җитәргә тиеш. Әле син аннан кайтырга тиеш. Ягъни, әгәр дә намазның тәһарәт шарты булган кебек, каядыр мәчеткә бару намазның шарты булса, бу бик зур мәшәкать тудырыр иде. Һәм безгә кадәр булган өммәтләр бу мәшәкатьне кичергәннәр. Кичергәннәр, алар өчен бу булган бер Аллаһның хөкеме булган. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Безгә җиңел әйтте моны диде. Менә бүген, мәсәлән, күбе безгә бит инде бөтенесенә әзер, садакасын да бирәм, мәчеткә дә кирип чыгам, но намаз гына укыйсы килми инде. Шулай бит инде. 1000 сәбәп таба, намаз укыр өчен әле хатын-кызның 2 сәбәп әле. 2 әйбер, җаулык бәйләмәскә әле. Кайберсе намаз да укырга әзер, җаулыгын бәйләмәй иде. Менә шуңа күрә нәрсә? Бүген без зарланабыз, ләкин бүген син эштәме, син каядыр башка җирдәме, сәфәрдәме, юлдамы, кибеттәме, мәчеттәме, син өйдәме, тәһарәтеңне аласың да басып намаз укыйсың. Шулай бит? Хәтта мәсәлән каядыр кеше аэропортта, юлда калса да намазлык җәйдә шарт түгел. Асылда ул урын чиста икән. Аны шикләнеп кенә, может монда этләр килеп пишетеп киткәннәрдер, бәлки монда берәрсе нәҗис ташлагандыр, андай бер юк. Шулай бит? Асылда чиста икән, шикләнмичә басасың да укыйсың, әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә шушы туфрактан безне яратты, туфракны безгә сәҗдә өчен яраклы кылды һәм сәҗдәдә без менә шушы туфракка башыбызны арабыз. Шулай бит инде? Арабыз һәм әлхәмдүлилләh 7 әгъзабыз безнең җиргә төшә. Җиргә төшә безнең бөтен 7 әгъзабыз. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең бу бер хикмәте инде. Һәм сәҗдәгә адәм баласының сәҗдәгә төшүе шул кадәр зур хәсрәт булып тора. Шул кадәр зур кайгы булып тора. Һәм зур фаҗига булып тора, зур җиңелү булып тора кемгә? Шайтанга. Адәм баласы сәҗдәгә төшкән сайын бу шайтан өчен бу иң зур авырту. Иң зур сызлану бу. Ни өчен? Аллаһ Тәгалә адәм баласына сәҗдә кыл диде. Һәм адәм баласы нишләй? Сәҗдә кыла. Кайчандыр Аллаһ Тәгалә иблискә дә сәҗдә кыл дигәни. Әмма ул кылмады. Шулай бит? Ул бит инде адәмгә баш июе, ул бит Аллаһның әмре. Аллаһ Тәгалә безгә дә Кәгъбатуллага башыбызны ергә кушты. Без бит Кәгъбатуллага табынмыйбыз. Аллаһка гыйбадат кылабыз. Шулай бит? Шуңа күрә адәмгә сәҗдә кылмау кемгә каршы чыкты? Чыгу булды. Адәмгә түгел, Аллаһ Тәгаләгә. Адәмнең Раббысына. Менә шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бу Имам Муслим риваятында килә, Абу Хурайра радиллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, шайтан ди адәм баласын сәҗдәдә күрсә кычкырып елый ди.
сәждәдә күрсә кычкырып елый ди. Һәм әйтә ди: "Я вайла! Эй хәсрәт миңа", дип әйтә ди. Эй хәсрәт миңа, Адәм баласына сәждә әмр ителде. Һәм ул сәждә кылды ди. Фалахул җанна. Һәм ул җәннәткә керәчәк ди. Ва умирту бис-суҗуди фа'асайту. Миңа да бит Аллаһ сәждә кылырга кушкан иде ди. Ә мин каршы чыктым ди. Фалияннар, һәм миңа җәһәннәм булачак ди. Һәм миңа җәһәннәм булачак ди. Бу Сахих Муслимдә килә. Шуңа күрә нәрсә? Бу зур фаҗига. Бу зур хәсрәт һәм бу сызлану, авырту бу. Әйе, моны нәрсә белән чагыштыргадыр шайтанга. Әйе, пичак белән кадаган кебек нәрсәме? Ләкин кычкырып елый башлый ул кешенең сәждә хәленә күрә. Шуңа күрә сәждә кылдырмас өчен бөтенләй бер эшли. Күрәсезме? Мең сәбәп таба. Главный намаз гына укыма. Садакаңны да бир. Даже садаканы бирдертергә әзер. Даже садаканы бирдертергә әзер. Карагыз. Әйе, сәждә генә кылма. Башкасына әзер. Корбан итәргә әзер нәрсәләрдер. Ну сәждә генә кылма. Теге бер гыйлем әһленә бер кеше килә дәген. Менә ди, остаз ди, тәмәкене ташлый алмыйм инде, нишләргә инде ди. Тәмәкене ташлый алмыйм инде ди. Шайтан кытырта җиңеп булмый бит ди. Ә син ди, шайтанны җиңмәс, сен белән килешү төзү ди. Ну, хәйләгә бара инде. Ә нинди шайтан белән килешү төзергә буласың ди. Ә менә син шайтан сине кытыртса ди, бер тәмәке тартырга. Син ди тәмәке тартканнан соң 2 рикагать намаз укыды. Тартта 2 рикагать намаз укыды. Тартта 2 рикагать намаз укыды. Булды ди. Шуның белән син килешү төзеди. Яра күпмедер вакыттан соң бу инде башын кашып китә, кара, кызык фикер ди. Әйе, бер караганда нәфескә дә яхшы инде, тартып ала бит инде әзрәк кенә. Шулай бит инде. Икенче караганда намазны да укый, теге пәйгамбәрбез әйтә бит, ничек ди гынах кылсаң, артыннан изгелек кыл ди. Шулай бит инде. Ярар, күпмедер вакыттан соң теге шырашалар да остаз әйтә, "Ну нәрсәсең ди, тартасың да намаз укыйсыңмы, тартасың?" Намаз укыттырмас өчен ди шайтан тәмәкене дә ташлатты бит ди. Әйе. Тәмәкене дә ташладым ди. Шуңа күрә нәрсә? Главный сәҗдә кылма. Чөнки аңа зур хәсрәт ул. Әйе, зур хәсрәт сәҗдә кыл Адәм баласының. Алга таба. Алга таба. Пәйгамбәрбез галейхиссалату вассалам әйтә, бу сәҗдәнең мәгънәсе инде, име? Абдулла ибн Аббас моны тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Миңа ди рукух хәлендә Коръан укыту тыелды" ди. Шуңа күрә рукух кылганда Коръан укылмый. Шуңа күрә рукух вакытында Аллаһны бийекләгез ди. Раббыны бийекләгез ди. Фa'аззиму, аззиму. Субхана раббиял азим дибез. Бийеклибез. Сәҗдәдә ди, дугалар кылырга тырышыгыз, иҗтихад кылыгыз ди. Бәлки дугагызга җавап булыр ди. Шуңа күрә кыям Коръан укыйбыз, рукугда, сәҗдәдә Коръан укылмый. Шулай бит? Аллаһны басып тыңлыйлар. Рукугда Аллаһны бийеклибез, сәҗдәдә дуга кылабыз. Сәҗдәнең зур максаты нәрсә? Монда сорауга кирәк. Ләкин хәзер сорау биреп кулыгызны күтәртсәм, кайсыгыз сәҗдәдә сорый дип. Сорау дугаларын белә дисәм, инде күбегез Субхана раббиял а'ла белән шикләнәсез дип уйлыйм. Әйе. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламның әгәр дә карасак, аның дугаларында biz күрәбез шушы вакытта ул сорый торган булган һәм без белгән Субхана раббиял а'ла дип 3 мәртәбә, кемдер ашыкмаса 5 тапкыр әйтә инде. Бик кат ашыкмасагыз 7 тапкыр әйтәсез инде, шулай бит. Менә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям аларны әйткән, әлбәттә, булар бөтенесе дөрес, булар безнең китапларда килә, хадисләрдә килә, ләкин Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әлбәттә моның белән генә шикләнмәгән. Һәм менә сез уйлап карагыз, хәзер сез нинди әйтик киртәләр аша чыгып сез бөтен служба охраныларны үттегез, алдан язылдыгыз, ярты ел көттегез шират. Мәсәлән, әйе, бөтен проверкаларны үткәннән соң сезне ниһаят керттеләр патша янына, зур бер президент янына мәсәлән. Әйе. Һәм сез кирдегез дә
Ике сүз әйттегез дә, ничек хәлләр, әйбәт кенәме? Ярар балакаем, исән сау эшләдегез дә шәп иттегез. Монда сезне түрәдә аңламый, ник кергән инде бу әби дип. Шулай бит инде. Минем күпме вакытымны алып, неемне алып, һәм монда әлбәттә бу инде аның акыллы ние булмый. Шулай бит инде. Шуңа күрә кирдең икән, нәрсә? Аңа әзерләнеп керәсең. Күпме вакытың була, нәрсә сорыйсың? Шулай бит инде. Артык әйбер сорамаска, менә монсын, юк монсын сорамый, менә монсын мөһимрәк дип. Шулай бит инде. Менә монда бит инде без килдек, тахарат алдык. Шулай бит инде. Тахаратларыбызны алдык. Әлхәмдүлилләh, намазлыкларны җәйдек, шайтанны җиңдек. Шулай бит инде. Исәлә тәкбир ихрамга кирдек, сәлам бирдек, Аллаһның сүзләрен тыңладык, бийекләдек рукугда. Торып Сами Аллаху лиман хамидах дип Аллаһка хәмд шөкр әйттек, тә менә килеп кирдек, безне ниһаят кирттеләр приемга. Без хәзер сәҗдәдә. Аллаһы Тәгаләгә иң якын вакытта Субханаллах, субханаллах, субханаллах. Аллаһу акбар. Чыктык та киттек. Шул бит инде. Тиз-тиз генә. Үзебездә нәрсә әйткәннән субханаллах, субханаллах, субханаллах. Аллаһу акбар. Битте, чыгып киттек. Ну яра тагын керәбез инде. Тагын шулай. Субханаллах, субханаллах, субханаллах. Тагын битте, тагын чыгып киттек тә тизрәк нәрсә? Рукуга тордык. Шулай бит инде. Менә әлбәттә бу дөрес түгел. Әлбәттә ул фикъи яктан дөрес. Синең шушы сәҗдәдә бер тапкыр Субхана Раббил Агъла дип әйткәнче торсаң да, ул синең дөрес. Сәҗдәң бозылды дип түгел, ләкин монда без бит тирәнрәк төшәбез инде. Без бит ак белән кара гына түгел, ак белән карадан башка күпме төсләр бар. Шулай бит инде. Без бит шуларга керәбез ха. Кызыл, сары, яшел, зәңгәр су, куе сары, башка төсләр. Шуңа күрә әлбәттә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям ул башка дугалар, башка зикрләр әйтә торган булган. Шуларның берсе Имам Муслим җыентыгында килә, Абу Хурайра радиллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең сәҗдәсендә шушы сүзләрне әйтә торган булган. Аллаһумма гфирли ذنبي كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. Маның мәгънәсе Аллаһумма, я Аллаһ, игфирли, кишер мине, афу ит мине, ذنبي كله, барча гынахларымны да. Бүтән гынахларымны да кишер. Аллаһ Тәгалә кишер аламы бүтән гынахны? Кишер ала. Шуңа күрә бүтән гынахларымны да кишер. Ләкин алай гына дими санап китә. Диққаху ва җиллак, кешесендә зурысында. Ва аввалаху ва ахира, аввалгысында ахырында. Ва аланиятаху ва сирра, күренгәнендә, яшерин булганында. Күренгәнендә, яшерин булганында. Менә монда да күренә Пәйгамбәрбез галейһиссалату ва салам җентекләп санады. Шулаймы? Гынахларымны кишер генә димәде. Раббым зурысында кишер, кешесендә кишер, күрсәтеп кылганында кишер, күрсәтми кылганында кишер. Аның күбесен үзеңдә күрмисең бит әле. Шулаймы? Гынах дип уйламаска мөмкинсең. Алла сакласын, гафиллек белән, гафиллек сукырлыгы белән. Һәм шулай ук инде элек кылганында ахыргысында. Менә бу берсе генә әле. Берсе генә, аннан башка да бар. Һәм менә монда инде шуннан да Пәйгамбәрбез галейһиссалату ва салам ни өчен гынахлардан истигъфар кылды? Истигъфар бит инде бу. Аллаһтан сорау. Шулай бит инде. Кемдер әйтергә мөмкин, мәсәлән, башка бер дә сорауга була бит инде. Әлбәттә аның башкалары да бар. Башка зикрләр дә бар. Ләкин мин ни өчен монсына тукталдым? Чөнки әгәр дә ни өчен истигъфар? Чөнки адәм баласы белән аңа киләсе ниғмәт, ризык арасына гынах баса. Ягъни адәм баласының кылган гынахлары аңа килә торган ризыкны туктата. Ул ризыкның бәрәкәтен ала. Ягъни ул килер иде, аңа куаныч, шатлык бирер иде. Ләкин киртә булып нәрсә баса? Аның гынахлары баса. Һәм шушы гынахлар сәбәпле аңа язылган ризык, аңа язылган бәрәкәт ул килми. Аллаһ Тәгалә бәрәкәтне ала, чөнки аның ниғмәтләре, аның шушы гынахлары күп. Димәк, нәрсә дигән сүз? Әгәр дә шушы таш кыйманы сүтеп ташласаң,
сиңа язылган ризык ул үзе киләчәк, һәм аның бәрәкәте дә булачак. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән нәрсәдер өмет иткәндә, урысча әйткәндә, не обязательно әйтеп сорарга. Кай вакыт нәрсә? Шушы сиңа язылган ризыкны җәлеп итә торган сәбәпләрне дә кулланырга була. Бу ни кебек инде? Мәсәлән, кеше авырый, чөнки аның организм зәгыйф. Һәм ул гел авыртуны баса торган дарулар эчә. Ул аны тынычландырып тора инде, ләкин авыру бетәме? Бетми. Әгәр дә ул организмын ныгытса, үз өстендә эшләсә, шулай бит инде. Организм нишләй? Ул үзе көрәшә башлый. Аллаһ биргән бит безгә. Шуның кебек кай вакыт Аллаһыдан миңа Раббым, менә моны бир миңа, менә моны бир дигәнче, Раббым мине кичер дисәң, буларның белгәннәре дә, белмәгәннәре дә күбрәк килергә мөмкин сиңа. Шуңа күрә Гомар ибн Хаттаб радиллаһу анһу халифа булганда кырылык килә. Яңгыр яумый. Аллаһ Тәгалә нәрсә эшли? Мәхрум итә судан. Әлек җәмәгать яңгыр яумаса эшләр харап булган. Шулай бит, чөнки бигрәк тә анда иссе якта, шулай бит аның басуындагы бөтен инвестициясе кырып бетергән мөмкин. Бөтен соңгы акчасына шәшкән игене кырып бетә, җиләк җимеше кырып бетә, шулай бит инде. Шуңа күрә кеше гел күктә булган күзе, ул гел булып караган, гел догада булган. Һәм нәрсә? Кырылык килә. Нишләргә хәзер? Шуннан соң чыгып китәләр истисқага. Аллаһ Тәгаләдән яңгыр сорап чыгалар. Шулай бит инде. Бөтен халык җыела, сахарада кыры, яңгыр юк. Хәзер көтәләр, әмир Аллаһ Тәгаләдән яңгыр сорар дип. Шулай бит. Шуннан соң Умар ибн Хаттаб чыга да Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп бик каты сорый башлый. Раббым безне кичер ди. Раббым безне гафу ит ди. Без гынахлы ди. Син безне кичер ди. Син бит гафу итүче ди. Син бит кичерүче ди. Шулай итеп кат Аллаһтан истигъфар кылып сорый да кайтып китәләр. Аллаһ Тәгалә яңгыр яудыра. Шундый мул итеп бәрәкәтле яңгыр ява. Кайбер кешеләр гаҗәпләнеп калалар, сәерсенеп. Ничек инде ди? Без чыктык истисқа намазына ди. Яңгыр сорарга ди. Гомар ләм-мим яңгыр турында бер сүз әйтмәде ди. Шуннан киләләр дә Гомәргә бу сорауны бирәләр. Гомар ди, син бит бер сүз әйтмәдең ди яңгыр турында, ничек Аллаһ безгә яңгыр бирде ди. Шунда Гомар ибн Хаттаб әйтә, мин ди күктән яңгырны җәлеп итүче сәбәпләр белән сорадым ди. Һәм Куръани Кәримдә Нух сүрәсенең 10-нчы аятын укый. Бу сүзләрне заманасында Нух алейхиссалам әйтә: "Фaqul tustaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Һәм мин аларга әйттем ди, Раббыгызга гафу итегез. Раббыгыздан гафу сорагыз, чөнки ул гафу итүче булды дип әйттем ди. Юрсилис самаа алейкум мидрара. Әгәр дә сезне Раббыгыз гафу итсә, ул сезгә күктән уңдырышлы яңгырларын яудырыр ди. Шушы аят белән мин ди. Шушы аятка таянып, яңгыр сорамасам да, яңгырны китерә торган әйберне сорадым ди. Аллаһ Тәгалә үзе әйтте: "Гафу итегез миннән, күктән сезгә нәрсә? Яңгырлар яудырырмын" диде әйе. Шуңа күрә моның турында күп вакыйгалар, күп нәрсәләр әйтергә була. Әмма ләкин шушы җитә хәзергә. Димәк, намазның иң шушы мәртәбәле халәтендә Аллаһ Тәгаләдән гафу итү, ул безгә бик күп киселгән нигъмәтләрне, киселгән ризыкларны алып килүгә сәбәп булачак иншааллах. Шуңа күрә иң кадерле вакытта нишләп истигъфар микән дип уйлый күрмәгез. Әлхәмдүлилләх, истигъфарга мәгъфират килсә, нәрсә калган күбесе килә иншааллах, күбесе килә. Алга таба. Сәҗдәдә башка зикрләр бар. Кайберләрен мин инде сезгә аны укып киттем. Кайберләрен рукугда да укырга була, сәҗдәдә дә укырга була. Мәсәлән,
суббухун, куддусун, раббул малаикати ва рух. Пәйгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кай вакыт рукугда, кай вакыт сәҗдәдә әйтә торган булган. Субханакаллахумма ва бихамдик, Аллахумма гфирли. Субханакаллахумма ва бихамдик. Беләсез инде аны? Аллахумма гфирли, Раббим мине гафу ит. Шуларны әйтә торган булган. Һәм башка шундый зикрләр. Шулай ук бар инде Аллахумма лака саҗат. Я Раббим, мин сиңа сәҗдә кылдым, ва бика амант, мин сиңа иман китердем, ва лака аслам. Сиңа мин буйсындым, тапшырылдым, бирелдем. Саҗада ваҗһия лиллази халакаху фасаввара. Минем сәҗдә кылды сиңа ди, минем йөзем ди. Һәм ул йөзне ди, саҗада ваҗһия лиллази халак. Кемгә сәҗдә кылды? Ул йөзне юктан бар итүче. Һәм шушы йөзгә сурәт бирүче затка сәҗдә кылды дип Пәйгамбар саллаллаху алейхи ва саллям әйтә торган булган. Алар бөтенесе дә дуа, зикр китапларында бар иншалла. Сәҗдәдән тордык. Менә бу ике сәҗдә арасы шулай юк бер намазның рукыны булып тора, һәм нәкъ шулай рукугдан торгач торып бетмичә, тынычланмыйча төшеп китергә ярамаган кебек, ике сәҗдә арасында да кеше торып бетергә тиеш, утырып бетергә тиеш, тынычланырга тиеш аркасы, аннан соңра ул төшеп китә икенче сәҗдәгә. Шуңа күрә менә бу ике сәҗдә арасында утырып тору, тынычлану ул шулай ук намазның шарты булып тора. Шулай ук мин инде ирләр арасында бик күп күрәм. Нафил намазларын укыганда карыйсың шулай, кайбер яшьләр шулай, хәтта бабайлар да бар. Ул сәҗдәдән торгач, турып бетмей, яңадан чыгып китә. Дөрес түгел. Пәйгамбәрбез галейхиссалату вассалам 3 мәртәбә әйтте: яңадан ирҗиг фасалли фа иннaka лам тусалли. Кайт диде, яңадан намазыңны укы, чөнки син намаз укымадың диде. Нәрсә сәбәпле? Шушының сәбәпле. Пәйгамбар саллаллаху алейхи ва саллям аларның намазларын күрсә, нәрсә дип әйтер иде? Кайтыгыз да намазыгызны яңадан укыгыз ди. Нигә син аны укыйсың, әгәр кабул булмаслык рәвештә укыйсың икән? Не кирәк син намаз укуың бер караганда? Шайтан бит сине шулай алдый. Шулай бит инде. Алды сине намазыңны буздыра. Менә шуңа күрә бу әйбергә игътибар бирик. Ике сәҗдә арасы. Монда инде шулай ук кайбер хадисләр килә, кайбер галимнәр аны әйтик загыйф дип әйтәләр хадисләре, без аны кулланмыйбыз диләр. Кайберләр әйтәләр, юк, кулланабыз диләр. Чөнки бу ни диләр? Хөкем түгел, халал белән харам түгел бу ди, гакыйда түгел бу ди. Шуңа күрә ярый дип әйтәләр. Кайберләре юк, ул загыйф түгел, алар хасан дип әйтүчеләр бар. Азын сүзнең кыскасы менә монда берничә дуга гына бар. Мәсәлән, шуларның берсе Абу Дауд риваятында килә. Пәйгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Хузайфа радиллаһу анһу әйтә, ике сәҗдә арасында Рабби гфирли дип ике тапкыр әйтте ди. Yani iki tapkır deyip kilmiyor, kabatladı deyip kileyinde. Rabbi gfirli, Rabbim mini kişir, afu et. Rabbim mini kişir deyip şulay kabatlap turaydı dey. Rabbi gfirli. Bunlar şulay zikir kitaplarında var. Hem şulay İbn Abbas, Abu Davud, Tirmizi rivayetlerinde kile. Mine mınsın indi kaybir galimler kabul ete, kaybirleri yok. İbn Abbas ete, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki secde arasında şu duanı okuydu dey. Allahumma gfirli, varhamni, vahdini, vacburni, vaafini, varzukni. Yani ya Allah, meni gafu et, meni rahmetinni nasip et, meni turu yolga kundir, meni vacburni, mecbur et degan kebek, yani meni tüzet yalgışsam, qayıqqa kitsem, keri kitirip koy meni, tüzet, vacburni, vaafini, afini, yani gafu et, Allahumma gfirli indi. Lakin afini mında meni imin kıl degan söz. Yani türlü avrulardan, bela qazalardan afiye kubrak şunday ma'noda varzukni ham menga narsa rizq bir deb aytayin. Mana o'ylab qarasag'iz, mana bu zikrda qarag'iz. Allohumma g'firli, Robbim meni g'afur et, varhamni,
миңа рәхмәтеңне бир, чөнки Аллаһ безне гафу итү бер нигъмәт, Аллаһның әле безгә рәхмәте кирәк, шулай бит? Чөнки Аллаһ бөтен нигъмәтләрен безгә үз рәхмәте белән бирә. Вахдини, хидаятсыз булмый, иhdina сиратал мустақим, моның турында сөйләштек, шулай бит? Туры юлдан алып барсын безне. Ялгышабыз, саташабыз, абынабыз, төзәт мине дибез. Үзең төзәт мине дибез. Аллаһка тапшырабыз, ваҗбурни, ваафини, имин кыл мине, ягъни бәла-казалардан, хәсрәтләрдән, дөнья фитнәләреннән имин кыл, сакла мине дибез. Шулай бит? Аллаһ мине сакла дигән мәгънә. Варзукни һәм миңа нәрсә? Ризык бир дибез. Менә уйлап карасаң, монда бөтен кирәк дуа бар. Менә сиңа нәрсә кирәк, булар бөтенесе монда бар. Һәм бу ике сәҗдә арасында. Менә Аллаһумма гфирли вархамни варзукни вагафини ваҗбурни варфани дип тә бар аланда бер риваятта, күтәр мине, ягъни дәрәҗәмне күтәр. Һәм башка. Менә шуңа күрә алхамдулилла бу дугада да бөтенесе дә бар. Бу дугада бөтенесе дә бар. Һәм соңгысы инде соңгысы аның белән дәресен тәмамларбыз иншалла. Сорау ни өчен сәҗдә ике тапкыр кабатлана? Ни өчен сәҗдә ике тапкыр кабатлана? Һәм гомумән намазда күп гамәлләр икешәр тапкыр, өчәр тапкыр кабатлана. Шулай бит инде. Һәм гомумән гыйбадәттә кабатлану дигән әйбер бар. Чөнки менә кемнәр намаз өйрәнгән, әле кемнәр күптән түгел өйрәнгән, беләсез бит инде бер рәкагать намазны өйрәнсәң, практически бөтен намазны беләсең инде. Шулай бит? Кайбер кеше әйтә, менә Аллаһка шөкер, берсен өйрәндем инде хәзер ди, 4сен генә өйрәнәс калды инде ди. Алхамдулилла, мәйтәм, сен бит инде кемнеке бу? Сен бит инде алхамдулилла өйрәнгәнсең. Булды, сен өйрәнгәнсең инде, тамам. Аллаһның рәхмәте киң. Җәмәгать, ул телефоннарыгызны сүндерегез инде. Шундый театрдан куып чыгаралар сезне булай телефон белән. Бөтенесен ике шалтырый. Сез теге министрлар кебек, субханалла. Шуңа күрә, монда язып куйгыз аны. Кирде, сүндереп куйылы. Әле әбиләр деловой бөтенесе. Берәрсе безнең Рустам Нургалиевичнең совещаниесендә берәрсенең телефоны шалтыраса, эштән куачак уларны. Шуңа күрә әйтәгез ни? Все, килдегез монда, дөньягызны калдырып торыгыз. Мин теге кай вакыт уйлыйм, әллә дөнья бетә микән анда, бөтенесен ике шалтырый башладым, әйтәм, нәрсә булды микән, берәр шәһәрдә берәр әйбер булды микән дим. Шалтырый да шалтырый. Может, конечно, бабайларыгыз сагынгандыр инде, аңлыйм. Булды. Мин сөйләйм, сез сөйләмисез. Кысылмагыз. Ни өчен сәҗдә ике тапкыр кабатлана? Рәкагатьләр кабатланып килә. Шулай бит? Тәшәһһүдләр кабатлана. Күпчелек зикр тәсбихлар 3 тапкыр, 5 тапкыр, 7 тапкыр, 33 тапкыр. Шулай бит инде? 99 тапкыр кабатлана. Менә монда инде галимнәребез кемнәр гыйбадәтнең асылына төшәләр, ягъни тирәнрәк казып, монда теге авыл хәзрәтләре турында сүз бармый, яки безнең кебек анда мәчет имамнары гына, монда зур галимнәребезгә кайтсак, алар моны хикмәте бар дип аңлаталар. Чөнки хикмәтсез Аллаһның нәрсә? Берәйберсе дә юк. Хикмәтсез берәйбер дә юк. Бөтен бер хикмәте бар. Шуңа күрә кайбер галимнәр әйтәләр, менә бу гыйбадәтнең җанга ризык бирүе ди. Мәсәлән, кеше дөньяда тәнен тукландырым дисә ди, ул нәрсә эшли? Ул ашый, ул су эчә, шулай бит. Мәсәлән, аның бер стакан су эчәсе килсә дә, бер йотуда эчеп бетереп буламы? Булмый, тынчыгачаксың. Бер йотуда эчмәкче булсаң, шулай бит. Ягъни файдасы урынына нәрсәсен күрәсең? Зыянын күрәсең. Шуңа күрә нәрсә? Йотып эчәсең. Хәтта сөннәт буенча Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Кичкенә йотымнар белән сулап эчегез. Йоттың, сула. Йоттың, сула. Аның бәрәкәте күбрәк була. Ягъни синең ниеңә, сәламәтлегеңә дә, сусавыңа да күбрәк файда бирә. Ризык, мәсәлән, бер тарелка аш китереп куйсалар да, яки бутка, кем бутканы каплап куя? Һәм бер йотуда бетерә. Акыллы кеше алай эшләми. Шулай бит. Шуңа күрә калак белән, кисәк белән 1, 2, 3, 4 монда әле төшә тора, организм нишләй?
кабул итә тора, процесс бара, нәтиҗәдә нәрсә? Кешенең ризыктан канәгатьлек, тәне сәламәтлек бөтенесен ала. Шулай бит, әлхәмдүлилләх. Менә шуның кебек, дару кебек, дару да бит шулай. Тимә. Шулай бит инде. Менә шуның кебек намазда рәкъәгатләр кабатлану, зикрләр кабатлану, сәҗдәләр кабатлану. Ул менә шушы йотым су ичкән кебек. Ул менә шушы кисәк ризык капкан кебек. Ризык капкан кебек, ул кешенең күңеленә туклык бирә. Ул аның җанын ашата. Ул аның күңелендә булган авырулардан сихәтлек бирә. Ул аны пычраклардан тазарта. Мәсәлән, кат-кат юабыз бер әйберне, шулай бер генә түгел, берничә кат юабыз, шуның кебек, Һәм менә шушы табиб дару язган кебек. Мәсәлән, сиңа табиб әйтә, 30 тимә дару алырга кирәк ди. Ләкин моны 10 көн эчендә эчәргә кирәк ди. Шулай бит инде. Аланың иртән, мәсәлән, төштә, кич белән ди. Шулай бит инде. Берәү аптекага кирде дә, учына 30 тимәне җыйды да, нәрсә мен сиңа бала чага что ли? Монда мин 10 көн буе хашып ятырганмын менә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ятты да, җытып җибәрде. Ул агулана. Шулай бит инде. Аның харҗа ашказаны килеп чыга, җа бавыры түзмәй, җа тагын нәрсә. Ул файда урынына нәрсә күрә? Ул файда урынына зыян күрә. Ягъни дару нәрсәгә әйләнә? Агуга әйләнә. Шулай бит инде. Менә шуның кебек ризыктагын әкрен, дару да әкрен. Менә һәр рәкъәгатьтә сәҗдәнең 2 мәртәбә кабатлануы да галимнәребез әйтә, беренчедән намазның иң бөек рукын икәнен күрсәтә. Шулай бит инде. Һәм сәҗдә белән рәкъәгать тәмамлана. Һәм әйткәнебезчә, алда килгән бөтен исаның мукаддимәсе булып тора. Шуңа күрә озын сүзнең кыскасы, намазда һәр бер зикр, һәр бер хәрәкәт, бөтенесе аның үз урыны, үз өлеше бар.